Друзья, всем привет! Сегодня будем петь песню Фирдоуса Тямаева «Гомер Үтә» на гитаре. С вами Ренат, приятного вам прослушивания. Гомер үтә, нигә үтә? Еллар арды, ел елгагын сүтә-сүтә. Ут яшьлеккә сиздермичә хәлсез картлык килеп җитә. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Яшәп калыйк, янып калыйк, игелекле эзләр салыйк. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Айлар түгел, еллар түгел, гомер юлын бары матур эшләр бизи. Армас-талмас йөрәкләргә җимеш булып килеп керер гомер көзе. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Яшәп калыйк, янып калыйк, бу тормышта игелекле эзләр салыйк. Гомер үтә, нигә үтә? Кешелекне уйга салып